Ham ahir hadis bo'lgan. عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم اختبار تيجس بيكري برات الحديث أبي موسى خبرت رضي الله عنه الله من إلشيس صلى الله عليه وسلم أيت شنقطة الله ظلملك قلوشلارغا جيب برا Шындықта Аллах зұлымлық қылушыларға жиып бара, хатта иза ахазаху лам юфлитху. Хам бір вақыт Аллах бұл зұлымлық қылушыны тұтып алғаштың, оланы бірнеше құтыла алмайшақ. Қал сумма қараа, хам шынасы Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллахның сөзлерін, яғни аят оқыды. Ва казалика ахзу раббика иза ахаза қура ва хия залиматун. Инна ахзаху алимун шадид. Хам бу авыл, яғни шәһәр зұлымлық қылғанда сенің Раббыңның электіріп алуы шундый иде. Шындықта оның электіріп алуы ғазаплы һәм қырыс. Ғазаплы һәм қырыс. Шуңа күрә. Әгәр бүген зұлымлық қылып йөрүчеләрне күрәсез икән, бу дөньяда рәхәтләнеп яшәп йөрүләрен. Bir нәрсә, bir нинди авырлык күрмичә. Уйламагыз, Аллаһ Субханаху ва Тааля аларны күрми дип. Уйламагыз, Аллаһ аларны ни кылып йөргәннәрен белми дип. Һәм шулай сезгә, ягъни зулымлык кылучыларга. Әгәр син бүген зулымлык кылып йөрисең икән, уйлама, сине Аллаһ күрми дип. Чөнки Аллаһ әйтте, Аллаһ аларга җыеп бара. Аллаһ аларга җыеп бара, соңыннан аларны тотып алыр өчен, ләктереп алыр өчен. Һәм инде алар бу ләктереп алдан берничә кытыла алмаячаклар. Берничә кытыла алмаячаклар. Һәм зулымлык кылу дигәндә, без уйлыйбыз, зулымлык кылу ул бер кешенең икенче кешегә зулымлык кылуы гына дип. Юк, ул гына түгел. Шулай кеше үзе беренче зулымлык кылу ике төргә бүленә. Беренчесе кеше бер кешенең икенче кешегә зулымлык кылуы, икенчесе кешенең үзенә зулымлык кылуы. Әгәр син бу гыйбадәтне калдырасың икән, Аллаһ кушкан әмерләрне үтәмисең икән, Аллаһ тыйган нәрсәләрне эшлисең икән, димәк син үзеңә зулымлык кыласың. Димәк син үзеңә зулымлык кыласың, чөнки син шушы гамәлләрең белән үзеңне утка алып барасың. Бу дөнья газабына һәм мәңгелек газапка алып барасың. Шуңа күрә син әгәр бер кеше йөри икән бүген башка кешеләргә зулымлык кылып, я инде үз-үзенә зулымлык кылып, Аллаһ кушканнарны калдырып, һәм аның дөньясына бар нәрсәдә рәхәт, бар булган нәрсәсе булдыра, уйламасын. Бу аңа, ягъни Аллаһ аны күрми дип. Юк, бу вакытлыча гына. Бер вакыт Аллаһ тотып алачак. Я инде бу дөньяда китереп бәрәчәк, шундый итеп, хәтта ул бу дөньяда инде шушы китереп бергән җирдән тора алмаячак. Я инде шул ук вакытта Аллаһ үз янына алып кайтып китеп, аны мәңгелек утка салачак. Шуңа күрә зулымлык кылудан үзеңә булсынмы ул, я инде кешеләргә булсынмы, сакланырга кирәк. Шулай без башка хәдистә алдык. Аллаһ Субханаху ва Тааля өч кешенең дуасын бер пәрдәсез кабул кыла. Һәм шуның беренчесе кем? Залимланган кеше. Ягъни зулым кылынган кеше. Әгәр Аллаһка дуа белән мөрәҗәгать итән, Аллаһ аның дуасын кабул итә. Субханака Аллаһумма бихамдик. Ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Һәм шуның белән бүгенге мәҗлесебезне тәмамлыйбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.